Яшел. Лейсән. Бик дөрес. Менә шулай уйнап төсләрне танырга өйрәнәләр. Кызык та истәдә кала. Маршалчуков урамында урнашкан балалар бакчасында 150 сабыйга 13 тәрбияче татар телен өйрәтүдә һәрберсенең үз алымы. Данлыклы әйтегендә ул лепбуклар ярдәмендә эшләргә тырышабыз, дидактик уеннар һәм ул балаларга истә калдырыр өчен күпкә булыша. Чөнки алар аны тотып күрә алалар. Татарстанда төрле милләт вәкилләре яшәгәнен бу балалар яхшы белә, бер-берсенә хөрмәт белән карарга өйрәтә тәрбиячеләре. Milli аһәң дип атала торган бию балаларның Идел буе халыкларын белән таныштыру булды. Безнең балалар бакчасында бу проект итеп алынды һәм без ел дәврендә балалар белән бергәләп Идел буе халыкларының милли ризыкларын, милли уеннарын, милли биюләрен өйрәндек. Иртән бүлмәгә килеп керү белән балалар татарча җырларга тотына. Монысы инде Карбышев урамындагы балалар бакчасы тәҗрибәсе. Яңа бик ошо монда. Күрше бүлмәдә татар теле дәресе бара. Монда уку әсбапларының ниндиләре генә юк. Яшелчәләр, милли ризыклар, аш-су өчен кирәк яраклар. Кишер, мин тәбиле, мин файдалы. Иң җиңел безнең иң булдыра торган методика уен методикасы. Менә уйнаганда балалар бик яраталар. Бәләкәчләргә татар телен өйрәнергә курчаклар ярдәм итә. Мин дә шәйшәм, әйдә шәйшәбез. Республикадагы 20 балалар бакчасы белән бер рәттән Казандагы бу бакчаларда татар телен өйрәтү буенча иң яхшылары дип табыла. Аларга 500 сумлык грант бирелә. Бу акчага уенчыклар сатып алалар. Бу бөтен хезмәткәрнең дә шушы балалар бакчасында эшләгән һәрбер хезмәткәрнең дә эш нәтиҗәсе дип уйлыйм мин. Бөтенебез дә тырышып эшлибез һәм бу алга таба да балаларыбызны татар теленә өйрәтүгә бер этәргеч булыр иде. Тәрбиячеләр коллективы бик көчле дип әйтер идем. Бездә эшне ташлап башка җирләргә күчеп китү юк. Менә Салават күпере микрорайоныннан да килеп эшләп йөриләр. Эш алымнары белән бик теләп бүлешергә әзер алар. Балалар гына татарча сөйләшсен. Руслан Сындинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.